Эт өрә тора, карван йөрер. Илгә барсаң илгәзәк, өенә барсаң бикмәзәк. Бу бәлеш ашау түгел. Это громко сказано. Менә татар теле ярлырак бит ул. Менә татар ничек дип әйтә. Исәнмесез дуслар, Кыямовлар кыздыра тапшыруын башлыйбыз. Бүген безнең 27нче тапшыру дип беләм. Нәрсәгә багышлыйбыз, Илдар? Хәерле көн, мин дә исәнләшеп алыйм әле. Бүген без, хөрмәтле җәмәгать, фразеологизмнарга тукталырбыз һәм аларны тәрҗемә итү нишкәлекләре. Бусы инде Шактый хатлаулы тема. стилистиканың иң шундый хатлаулы, иң зур темасы. Телне өйрәнеп бетергәннән соң, хатасыз сөйләргә өйрәнгәннән соң, хатасыз язарга өйрәнгәннән соң, менә буларны куллану зур осталык таләп итә инде. Фразеологизмнар нәрсә соң алар? Кайбер җирдә идиоматик гыйбарәләр дип тә әйтәләр. Төшенчә биреп китик. Ике яки берничә сүздән оешкан һәм күчерелмә мәгънәне аңлата торган тотрыклы сүз тезмә. Нинди фразеологизмнар беләсең син? Эт өрә тора, карван йөрер. Карван йөри тора, әйе, тагын. Раштуа белән бәйлесе. Раштуада син аннан карда ала алмассың диләр, әйме? Бик каты бу инде ни кеше, соран кешеләргә кулланыла. Әйе, алар шактый күп. Сөйлек кебек егет мәсәлән, әйме? Шуларны кулланабыз. Менә алга таба һәр телнең үзенең сүз тәртибе бар. Һәр телнең үзенең образлар системасы бар. Татар теленә ул бер төрле, әйме. Рус телендә икенче төрлерәк булырга мөмкин. Шуңа күрә аларны тәрҗемә иткәндә, ул микрообразларны, сүз сурәтләрне бер телдән икенче телгә әйләндергәндә эквивалентлар табарга кирәк. Ягъни турыдан-туры тәрҗемә итү монда бөтенләй урынсыз. Менә һәр телнең үзенең ныгыган идиомалары бар, шуларны табарга кирәк. Мәсәлән, без Менә миңа кызык, сөйлек кебек егет дидең. Шуның русчага тәрҗемә итсәк, менә руслар үзләре кулланыр микән? Без бит инде рустан тәрҗемә итеп кулланабыз, ә татарныкын рус кулланыр микән? Тәрҗемә итеп карыйк әле. Парень как пиявка. Менә кулланам руслар. Кулланыр микән инде? Борчак сибә. Горох сыплет, я булмаса заливает, лапшу вешает дигән сүзне кулланырлар алар, әйме, русча. Раштуадан каралып булмасын ничек тәрҗемә итер иде икән? В Рождество и снега не попросишь. Ансале ничектер Барул телдәйме? Ничектер ята кебек. Менә кайбер Кулланыла әле ул фразеологизмнар әзер. buradan туры тәрҗемә итеп була, алар шулай килешә, сыя, халыкның образлы мәдәни кодына килешә ничектер. Ә кайберләре бөтенләй ят, чит кебек яңгырый. Мәсәлән, инде добрый молодец дип әйтеп буладыр, әйме, сөйлек кебек егетне. Вот парень как орел, шулай дип әйтеп була торгандыр инде. Тагын бер шундый кыска гына, кичкенә түгел инде ул, шактый зур әйбер. Ширкәү христиан терминнары бар, мәсәлән, әйме. Исламга бәйле төшенчәләр бар. Менә аларны бер телдән икенчесенә күчергәндә шулай саклык сорала. Мәсәлән, Богоматерь дигән сүзне без Мәрьям ана дип тәрҗемә итәбез. Аннан соң менә крещение дигән сүз бар. Аның инде турыдан-туры доминант сүзе чукындыру, ләкин ул ничектер сәеррәк яңгыраса, әзрәк тупасрак яңгыраса, мәсәлән, кемнеңдер колагы өчен. Алар кулланалар Кабатланса, әйме кабатланган очракта кулланырга була икенче вариант. Шумдыру дигән сүз дә бар. Бу бит инде менә һичшиксез суга шумдырып башкарыла торган җыла, шуңа шумдыру дигән сүз дә бар, мәсәлән, кулланырга мөмкин аны. Аннан соң крестный отец дигән сүз, мәсәлән, ничек дип әйтергә аны? Керәшеннәрдә урсәти дигән сүз бар, урсәти, урсәни. Менә шундый эквивалент бар. Димәк, менә буларны эзләргә табарга кирәк, эзләсәң, тырышсаң, аларны табарга мөмкин. Беләсезме, аннары мин үземнең коллегаларыма һәм гомумән татар телен безнең бит инде бу дәресләребез татар телен яхшы белгән кешеләр өчен, теге камилләштерер өчен генә, бөтенләй татарча белмәгән кеше өчен түгел. Менә Рүзәл Юсуповның бик күп хезмәтләре бар, җәмәгать. Телебезне ялгыш тәрҗемәдән саклыйк. Аның әле бу берсе генә. Менә Рүзәл абый китапларын укысалар инде академик булалар. Рүзәл абый үзе дә безнең академик һәм ул менә шын күңеленнән борчыла, үзе дә яшьләр тәрбияләгән мөгаллим. Һәм аның менә шул темага багышланган фразеологизмнар белән эшләүгә багышланган кайбер үрнәкләрен Мөршидә укып китә. Әлеге проблемаларны кабыргасы белән куярга кирәк. Эти проблемы надо ставить ребром дигәнне язган инде журналист татарчалата. Бу дөрес түгел. Бу проблемаларны җитди итеп, кискен итеп куярга кирәк. Кабыргасы белән түгел, димәк. Җитди итеп, кискен итеп куярга кирәк. Бигрәк тә көндәшләр җилкәңә үк сулап килгәндә, йөгерүдә көчне саклап калып булмый. Бигрәк тә көндәшләр үкчәңә басып килгәндә. Менә безнең татар варианты шуннан да яшьләр үкчәңә басып килгәндә дип кулланабыз, әйме? Когда дышит тебе в спину түгел, когда тебе наступает. Бу бәрәңге ашау түгел.
Бу бәлеш ашау түгел. Татарча бәлеш белән алыштырабыз инде, образлы системаны үзгәртәбез. Күпләр аңа бармак аша карый. Әйе, менә шулай кулланалар. Күпләр аңа сквозь пальцы смотрят. Болай язырга ярамый һәм әйтергә дә ярамый. Дөресен ничек? Күпләр аңа исе китмичә карый. Менә бусы татарча бу. Тагын берәр әйтәсеңме? Бу мәсьәлә зур сорау астында кала. Еш кына проблемалы мәсьәләләрне шишкәндә, проблемалы мәкаләләр, сюжетлар төшергәндә, менә журналистлар шулай кулланаймы? Это остается под большим вопросом дигән сүзне туп-туры тәрҗемә итәләр дә, баш катырып тормыйча гына шулай язып куялар. Ул алай язылырга тиеш түгел. Бу мәсьәләдә ачыкланмаган нәрсәләр күп әле. Менә шулай язарга кирәк. Рүзәл абыйга зур рәхмәт. Менә мин үземнең мөхәррир дәфтәренә килим әле. Миндә менә ничә ел буе журналистикада эшләү дәврендә шундый кызык тоелган эквивалентларны язгалап алдым. Кагаз, каләм алып язып алсагыз да мин ачуланмыйм. Менә булар инде үземнең тәҗрибә буенча тормышта туры килгән әйберләр. Мәсәлән, где больно, там рука, где мило, там глаза. Татарчасы менә булай була. Авырткан җирдән кул китми, сөйгән кешедән күз китми. Кто рискнет, тот горы свернет. Тәвәккәлдә тау көче. Тәвәккәл таш яра дигәне дә бар бит. Льва красит грива, мужчину усы и борода. Арысланның ялы, ирнең сакал-мыегы ди. Не родись красивой, родись счастливой дигәне дә бар. Буең булмасын, бәхетең булсын. Менә татар ничек дип әйтә. Ямсыз булып тума, дип әйтмәй бит. Если ложкой не наелся, языком не налижешься. Ашап туймаганны ялап туй булмый дип әйтә татар. Кто посеет ветер, тот пожнет бурю. Җил чәчкән давыл урыр. Тагын берсен генә әйтәм дә, в людях анания, а дома каналия. Менә ничек дип әйтәсең аны. Илгә барсаң илгәзәк, өенә барсаң бикмәзәк. Менә нинди матур формалар бар. Тагын берсен генә әйтим, бусын мин нидән тапкан идем? Фатиха Хуснидан, күрен язучыбыз. Аты улы, кабыргасы коры. Это громко сказано дигән сүзнең тәрҗемәсе менә. Это громко сказано дигән мәсәлән очрадың икән тәрҗемәсе аптырый бит инде, җылап бетә. Ничек кенә тәрҗемә итим соң шуны дип. Менә ул бар икән аты улы, кабыргасы коры. Димәк, менә шушындый әйберләр. Тел белән шөгыльләнгән кешеләргә менә зур байлыгындаймы? Алайса без еш кына ишетәбез җәмәгать, менә татар теле ярлырак бит, ул русча менә шулай әйтеп була, булай әйтеп була, татарчасы юк бит дип зарланалар. Бу гына бу үзеңнең ялкаулыгыңны, үзеңнең булдыксызлыгыңны гафу итегез, яшерү генә. Әгәр дә эздисең икән, тырышасың икән, табасың икән, ул һичшиксез бар. Шуңа күрә бүгенге көннең менә бу лайфхагын, файдалы киңәшен дә мин шул юнәлешкә юнәлтер идем. Димәк, менә мондый сүзләрне, мондый гыйбарәләрне журналист кеше, каләм әһле, пропагандист булсын, гади кеше булсын, җитәкче булсын, кем булсын, теләсә кем. Шул ук муллалар да, менә аудитория белән эшли торган кешеләр, шул ук укытучылар өчен дә. Сүз белән эшли торган кеше һәр вакыт буларны эзләргә тиеш. Аларның менә шундый редактор дәфтәре булса начар түгел, мин менә шулай төрткәләп барам кирәк әйберләрне. Димәк, аларны мондый сүзләрне эзләргә, кызыксынганнарын, кызык тоелганнарын төртеп куярга кирәк. Үзең тапмасаң, әгәр дә мәсәлән, изләдең табалмадың, белгән кешеләр бар, алар белән киңәшләшергә кирәк, галимнәребез бар, шул юнәлештә эшләүче кешеләр җитәрлек. Шуңа күрә дә тырышлык, иҗтиһад. Шундый китаплар бик күп. Менә аларны шикләтеп узырга кирәк түгел, иренмичә укырга кирәк. Бер кичтә аларны укып чыгарга мөмкин. Кызыксынган кешегә бик кызыклы. Менә шушындый матур киңәшләр белән бүгенге чыгарылышыбызны төгәлләйбез. Саулыкта, исәнлектә күрешүләр насыйп булсын. Амин. Исән сау булыгыз.